Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. 8 кеше ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә һәм 2 кеше республика клиник больницасында автобуслар катнашындагы юл хәрәкәтендә зыян күрүчеләрнең хәле турында билгеле булды. Регулировка таягы урынына көрәк, юл кагыйдәләрен бозучылар урынына агачлар, дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре гомум шәһәр өмәсенә кушылдылар. Автобуслар катнашындагы юл хәрәкәтендә зыян күрүчеләрнең хәле турында билгеле булды. Исегезгә төшерәбез, узган җомгада Минзәлә районында М7 юлында 2 пассажир автобусы катнашында авария булды. Үлүчеләр дә бар. Толырак халдагы минутларда. Беренчел мәгълүматлар буенча КАМАЗ автобусын йөртүче Уфадан Чоллыга килүче Ютонг маркалы транспорт белән бәрелешә. КАМАЗ автобусында 12 кеше була. Нәтиҗәдә ондагы 2 пассажир урында ук үлә. Йөртүче һәм тагын 8 пассажир зыян күрә. Алар ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә озатыла. 4 пострадавших в дорожно-транспортном происшествии с 2 автобусами продолжают получать лечение в больнице скорой медицинской помощи Набережных Челнов. 3 пациентов были переведены в травматологическое отделение. Еще один остается в реанимации под наблюдением специалистов. Авариядан соң 2 зыян күрүчене санавиация белән Казанга республика хастаханәсенә илтү турында карар кабул ителә. В данный момент в РКБ Татарстана находятся 2 пострадавших в ДТП Мензелинске. Пассажир 47 лет сегодня переведется из реанимации в отделение. Его состояние врачи оценивают как средней степени тяжести. Водитель находится в реанимации, состояние крайне тяжелое на ИВЛ. Үлемгә китергән юл хәрәкәте буенча куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган һәм юл йөрү кагыйдәләрен бозу белән бәйле хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Фаҗиганың сәбәпләрен ачыклауга юнәлдерелгән кирәкле тикшерүләр комплексы үткәрелә. Лилия Гатина, яңалыклар. Регулировка таягы урынына көрәк, юл кагыйдәләрен бозучылар урынына агачлар, дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре, шулай ук ветераннар, 46-нчы комплекс яшәүчеләре һәм автозавод район администрациясе хезмәткәрләре гомум шәһәр өмәсенә кушылдылар. Яшелләндерү өчен Тымази Киреселидзе исемендәге бульвар сайланды. Агач утыртуда безнең төшерү төркеме дә катнашты. Гражданлык киеменә киенеп, көрәкләр һәм үсентеләр алып, полиция хезмәткәрләре өмәгә кушылдылар. Тымази Киреселидзе исемендәге бульвар очраклы гына сайланмаган, чал автоинспектор исеме шәһәр тарихына мәңгегә кереп калды. Ул 1978 елның 6 декабрендә хезмәт вазифаларын башкарганда үтерелә. Тымази преследует его в одиночку. Уже когда КАМАЗ за городом останавливается, Тымази подходит к водителям, объясняет, что вы совершили ДТП, так-то, так-то. Но из кабины еще дополнительно выскакивают 2 человека, то есть их всего 3, и начинают жестоко избивать. Фидакар гамәлләре өчен Тымази Киреселидзе үлгәннән соң Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнә. Бу бульвар күп кенә шоуларга бик кадерле, шуңа күрә алар яшелләндерүгә бөтен гаиләләре белән килгәннәр. Вот решили посадить семейное дерево. Будем наблюдать, как оно растет. Потом дети вырастут и будут вспоминать, как мы это делали. 47-нче комплекс территориаль идарә үзәре рәисе Ольга Малышева искә төшергәнчә, бу бульвар аны саклап калу белән дә кыйммәтле. 2006 елның маенда бирдә төзелеш эшләрен башларга теләгәннәр, әмма битараф булмаган шоулар ярдәмендә моңа юл куелмый. Начиная с 2006 года до 2015 года, когда год был объявлен годом парков и скверов, благодаря нашему мэру Наиль Гамбаровичу, вот у нас, значит, благоустроили это место. Раньше его называли просто пустырь, но сейчас, как сами видите, это довольно-таки для нас, например, очень. Мы всегда так радуемся, когда у нас здесь что-то происходит. Именно в сентябре 2015 года, когда уже он стал мэром, бульвар Киреселидзе получил второе дыхание. На самом деле мы знаем, что он какую-то форму заброшенного пустыря вел, к сожалению. Именно с этого года здесь провели реконструкцию, смонтировали брусчатки, посадили деревья, кустарники, цветы, установили мемориальный комплекс. Действительно, и на сегодняшний день этот бульвар является местом притяжения наших горожан. Берничә сәгать эчендә Киреселидзе бульварында 280 агач һәм куак утыртылды. Хәзер монда каштан, тал, миләш, өрәңге һәм алмагачлардан торган тулы бер аллея. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Оқу грамотасы һәм текст энергетикасы бу хакта Чаллы дәүләт педагогика университетында сөйләделәр. Оқу йортында Фәни Абрамов укулары узды. Ул яр Чаллыда 8-нче мәртәбә үткәрелә һәм Россиядән гына түгел, чит илләрдән дә филологларны берләштерә. Чараның максаты хәзерге заманда телне өйрәнү мәсьәләләренең иҗади үсеше һәм филологик белем бирүдә яхшы традицияләрне саклау. Чаллы дәүләт педагогика университетында беренче фәнни укулар рус теле тикшерүчесе, тел тарихчысы һәм әлеге уку йортының филология факультеты укытучысы Динә Абрамова истәлегенә багышланган. Чара даими рәвештә 8 ел рәттән уздырыла. Ул рәсми булмаган Абрамов дигән атама ала. Один из наиболее актуальных вопросов, который будет сегодня обсуждаться на научных чтениях, это формирование читательской грамотности обучающихся. В наш мир, который наполнен информацией, который наполнен текстами различного уровня, очень важно ориентироваться в них. Фәнни укуларда уку грамотлылыгын формалаштыру мәсьәләләре генә каралмый. Юлия Коренева рус теле тарихы буенча доклад белән чыгыш ясады. Конференция посвящена именно этой проблематике. Связана эта проблематика во многом не только с грамматикой, но и с развитием нашего лексического состава. Все говорят сейчас о большом количестве заимствований, но мало кто помнит о том, как развивалась сама русская языковая система. Я буду рассказывать про энергетику текста, про то, как текст анализировать, про важнейшие категории текста, ну и в целом, как это все будет, может быть применено в методике анализа текста, например, школьными учителями. Чараның рәсми ачылышына Чаллы дәүләт педагогика университетына Россиянең 8 төбәгеннән филологлар җыелды. Алар арасында Мәскәү, Санкт-Петербург, Донецкий Халык Республикасы, шулай ук Алжир һәм Тунисның чит ил университетлары, рус теле укытучылары бар. Чаллы дәүләт педагогика университеты Төркменстанның 2 әйдә барышы югары уку йорты белән килешү төзеде. Бу тел өйрәнү һәм мәдәният алмашу өлкәсендә мөһим вакыйга булып тора. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Көз кышны сәламәт һәм күтәренке кәйф белән үткәрү өчен витаминнар туплаучыра. Организмда файдалы матдәләр запасын төрле ысуллар белән тулыландырырга мөмкин. Шуларның иң яхшы һәм файдалы ысулын диңгез ризыклары һәм уылдык. Чаллыда янәдән Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе ачылды. Богато витаминами, полезно детишкам, беременным, пожилым. Свеженькая, хорошая, зернистая, вкусная корочка. Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе чалларны салкын һәм кайнар ысул белән ысанган диңгез деликатеслары белән янәдән сөендерә. Бирдә Сөләйман балыгы, майлы балык, тунец, палтус, горбуша, омуль, хәтта меч балык алырга була. Привезли вам всеми любимую рыбу королевский лосось. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Она очень нежная, богата витаминами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Очень вкусная рыба. Камчатка балыгын бөтен дөньяда яраталар һәм югары бәялиләр. Искиткеч тәменнән тыш ул микро һәм макроэлементларга, шулай ук сәламәтлек өчен мөһим витаминнарга бай. Күп кенә чаллылар Камчатка деликатесларын инде лаеклы бәяләргә өлгерде. Рыба хорошая, качественная, полезная для здоровья. Мы уж пенсионеры, 80 лет. Куда же надо поддерживать здоровье? Мы красную рыбу и красную икру всегда берем. Хоть и пенсионеры, но все равно. Это же какая рыба. А сколько витаминов, сколько микроэлементов. Я покупаю, потому что рыба очень вкусная даже. Приготовлена даже очень даже хорошо. Тем более я любитель таких. Очень даже хорошая икра тоже. Ерак көнчыгыш деликатесларын тәмен һәм файдасын чаллар һәм шәһәр кунаклары 19 октябрьгә кадәр бәяли ала. Грин сәүдә үзәге 1-нче кат керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Чулы, встречай! Свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 14 по 19 октября. ТЦ «Грин», первый этаж, остановка «Глобус». Группа компаний «Апельсин». 19 лет вместе с вами. И в честь этого объявляем розыгрыш подарков за тест-драйв в «Черри Апельсин». А при покупке «Черри 4 Pro» 19% скидка от стоимости автомобиля. «Черри» на Хасана Туфана 3.